20 октябрда Шоллы-Зей-Әлмәт юлының 40 шақырымында тоннель операциясы узды. Аның барышында ЮХИДИ хезмәткәрләре, полиция участок уполномоченныйлары белән берлектә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның 25 очрагын ачыклады. Алар арасында 2 җитди хокук бозу очрагы бар. Бер машина йөртүче идарә хокукыннан башка машина руле артына утырган, икенчесе үзе белән кулында идарә итү хокукы булмаган килеш техник паспорт белән идарә иткән. ОСАГО таләпләрен бозып, транспорт чаралары белән идарә иткән өчен 15 машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылган. Бер машина йөртүче куркынычсызлык каешларын куллану кагыйдәләрен бозып идарә иткән, берсе тышкы приборларыннан файдалану кагыйдәләрен бозган, берсе үзе белән машина йөртү таныклыгы булмаган килеш идарә иткән. 2 йөртүче таләпләргә туры китерми йөк ташыганда һәм 3 машина йөртүче транспортларында ут үткәргече күпчәкле транспорт чараларында куркынычсызлык техник регламенты таләпләренә туры килмәү өчен җаваплылыкка тартылган.